Hayırlı gün, hürmetli dinleyicilerimiz. Bugün bizim Dünya Stüdyosu'nda konak var. Endi ol hazır barımızda bilip, görüp, tanıp bile turgan jirşimiz. Xitaydan kelip, Qozonda bilim istegen bizning Bazarbay Bekşentayev. Hayırlı gün Bazarbay. Hayırlı gün, isəmisiz. Mine biz senin bilen stüdyoda qabat uçraştık. Şaқты yıllar elek, sen әлі ol vaqtda Xitaydan яңагына kelip, konservatoriyada оқый башлаган чорда очрашкан идек. Bazarbay, mine бүгінгі күнде sen ничек яшап ятасың? Sen студент түгел бит инде хәзер. Хәзер сен ике бала әтисе, шулай бит. Шулай. Гаилә кырдың. Менә ничек синең хәлләрең? Hayırlı gün, barşağızga қадірлі ekrан тамашашылары, hürmetli milletteşler. Barıгызга да сәламнар. Бик зур рәхмәт, Гүлназ апа тагын шакырганыгыз өчен кунак итеп. Хәзерге көндә bir нәрсә эшләмим дип әйтеп булмас инде. Хатыным Халал Җифтем Хытай медицинасы буенча бетергән. Шул медицина ягында эш бара. Минем үзем эшем буенча концерт программалар, кем концертка чакыра, шунда кая конкурслар, шунда кайбер вакытта театрларда шундый чыгышлар белән. Минем эшләгән Илһам Шакиров кайтканнар дигән бер мәзәк йөри. Илһам Шакиров кайтканнар икән, син кайчан эшли башлыйсың, гел җырлап кына җыры булмас бит инде ул дип. Менә шуйма сиңа җырлап йөрүен. Ул ничек әйтәм инде, кичкенә чактан, тумыштан бирле үзеңнең яраткан эшең бит. Шуңа күрә анан акча килсен, килмәсен барыбер. Аның җырыңның сүзләре мәгънәле, тирән фикер бирә торган әсәрләр булса, ул миңа ныгышый. Ул син кара сүзләр белән, гади сүзләр белән халыкка җиткергәнгә караганда җыр аша үзеңнең әйтәсең килгән теләкләреңне әйтәсең килгән. Менә тарихи дастаннар буенча да җырлыйм мин. Дастаннарда бик мәгънәле тарих ята анда. Шуларны җиткерү акча эшләү өчен түгел анда. Үземнең күңелем кушкан әйбер. Шуны җиткәрсәм, шул миңа күп рухи яктан күп акча ул. Әйе, Базарбай, менә бүгенге көндә репертуарыңда күпме җыр бар? Хәзер инде шактый җыелгандыр, багаж бардыр синең. Репертуарда яздырылган 25-тән артык җыр бар. 13 җырны Кытайда эшләп, дискага да яздырып алып кайткан идем. Берсен хәтерләсәгез, сезгә бүләккә биргәнем инде. Хәзер яздырылган, дискага язылмаган тагын 15-тән артык җыр. Бөтенесе шул 30-га таба җыр бар. Бүтән классикалык консерваториядә Зилия апа хәдерле остазым анан өйрәнгән классикалык әсәрләр бөтенесен топласам бер 40-50-гә тарта җырым бар. Базарбай, менә Кытай дидең, син бит туган җирең Кытай. Андагы Шишмә авылы, шулай бит? Әйе. Кайчандыр мин ул алда булып, рәхәтләнеп, андагы милләттәшләр белән очрашып кайткан идем. Менә хәзер элемтәләр ничә, хәзер телефон элемтәсе ашагынадыр инде. Әйе, телефоннан мин соңгы тапкыр кайчан 2017 елның августында булдым. Анда братна генә тордык инде. Шул елы бугай татар конгрессының. Әйе, съезды булды. Съезды булды. Әйе. Шуннан съездда мен тамырыңны бил татар җыры белән чакырып алган идем. Шуны братна тордым, кире монда кайттым. Аэропортка килгән вакытта шалтыраттылар. Каясыз, документларыгыз кая, килегез монда. Соң хәзер мен уже аэропортта. Кая барас белмим, кунарымны сай, ушарымны җил белә, кая концерт шунда барам. Шулай әйтеп киттем, аннары кайтканым юк. Кайтасы киләме? Кайтасы килгәндә инде туган җир сагындыра. Шанхайда, Пекинда, Хайнан островында сагындырмый. Үзеңнең шул туып үскән җирең һәм Шишмә авылың, әтиянең шул сагындыра. Теге туган җиреңнең ташын ярата белмәгән кеше башка илдән алтынын да яратмас ди. Әйбәт әйтеп. Туган җир һәркемгә дә эсе. Ондагы әби бабаларның оныкларны күргәннәр бармы? Юк. Нидән WeChat
программа бар, Әйе. Висин дейді тұрған әйбір бар, Қытайның өз мұндағы WhatsApp көп. Шол ашагына көрі, қайбір уақытта барыбір тегі тұтып, иісінәрін иістінәмәгәш, бұл көруінің нендей мәғінәсі деп шықыра енді. Әйе. Базарбай, міне, сен Татарстанға келгенге көмейсің ме? Мен өкінмеймін. Бұл тарихи ватан. Бұл тағында қабат айтам, сірлі шәһәр. Бұл біздің генә түгел бүтін дүнияның деп әйтсәк тә була. Дүниядағы ең теге мәғінәлі деп кән айтайын. Енді мәғінәлі шәһәрләр 16 болса, шул 16 шәһәрдің ең үстәгісі. Әйе, Аллаға шүкір. Әйе. Базарбай, біз де сені Қозанда көруімізге бик шатпыз. Біз сені бик яратабыз, жырыңны яратабыз, өзің кішіліклі сен, өзің мәғінәлі сен міне. Сізде, сенің көңілді міне шушы милләт пәрверлік нық шағылышта ба. Чөнки һәрбір милли чараларда сен ең актив катнашучыларның берсе, шулай бит. Менә балаларың хәзер гаиләм белән дә таныштырып китәләр. Гаиләм 2014 елда гаилә курдык. 2013 елда, 2012 елдың азагында менә монда конкурска келдім. Татар моңында Идегәй дастаннан тастан жырлап шул вакытта лауреат исемен алдым. Беренчедән инде Раббыбызга рәхмәт. Барыбер теге тарихи ватанына бер буыным булса да кайтартты. Әйе. Нәрсәгә алай әйтәм, күпме татарлар хыял белән яшәде. Казан безнең Кағба, Казан безнең тарихи ватаныбыз дип. Күбесе монда килергә ирешә алмады. Шуңа күрә әйтәм, беренче Раббыбызга, икенче татар дөньясындагы президентыбыз, беренче президентыбыз Минтимер Шәймиевка, хәзерге президентыбыз Рөстәм Нургалиевич Минхановка рәхмәт. Татар конгрессы, аларга күптән күп рәхмәт. Алар менә шушы эшне кулга кул тотып эшләмәгән булса, без монда җырлау түгел, бәлки анда Килен алмаган булар. Әйе. Шунда ни хау хау дип йөри идек. Әйе, Кытайча сөйләшә. Хәзер инде Базарбай, татар телен камил итеп өйрәнеп беттеңме? Белмим, барыбер акцент бар ул. Нәрсәгә дигән шәхтә. Фикерләвен? Фикерләү хәзер ишетеп утырасыз. Нинди фикердә сөйләшеп утырам белмим. Шактый өйрәндем. Аллаға шөкер. Элекке вакыт белән хәзергене чагыштырып калсак, нык шымардың инде хәзер. Шулай инде. Телең дә шымарды, фикерләвең дә. Уяла идем мен беренче тапкыр монда кайткан вакытта. Нык теге анан самолетка утырдык бит, Татарстанга барабыз, кайтабыз Татарстанга дигән вакытта нык борчылайдым. Кандай бүтән кеше инде татар телендә сөйләшә. Без мескен бер нәрсә тел белмибез анда. Көләләр бездән инде дигән. Көлделәрме? Күлде деп әйтеп булмый инде. Аңладылар бит барыбер. Әйе. Ул вакытта без килгән вакытта тагында татар теле хәзергә караганда начаррак булган инде. Нәрсәгә дип әйтәм, безне алып барды 30 бала татар филологиясы факультетына. Камал театр каршысына. Анда шулай язылган, татар филологиясы шулай. Шунда тагында йөрәкләребез суга үтмә. Хәзер монда керәбез, бүтән кеше инде татар телендә безгә исәнләшә, сөйләшә, без нәрсә әйтәбез. Анда беркемдә ул вакытта татарча сөйләшмәй, бүтән кеше бурыша, эндәшә. Кайбер вакытта инде шуннан аңладым инде монда да татар тел алайса. Өзең сөйләшеп, изләп сорамасаң, беркем сиңа татарча эндәшмәй. Магазинга барасың, нигә барасың, миграционный эш урыннарына барасың. Сезгә ике тел өйрәнергә кирәк булды бит, диме? Әйе. Рус телен һәм татар телен. Барыбер бер яктан караганда әйбәт инде. Барасың, миңа гафу итегез, татарча белгән кеше кирәк дип шулай әйтсәң, кем булса да анда турып инде. Урыс булса да, мәрҗә булса да, еврей булса да, турып янындагы күрүчесен или шуны чакырып бирә. Менә шулай. Ул яктан тагында рәхмәт. Базарбай гаиләне яңадан таныштырганда. Шул турында. Өйләнештек 2014-тә, аннары хатыным шунда больницада эшләйт. Аннары миңа күйәүгә чыккач, бөтен әйбер
әйбәт була дип уйлады бугай. Килде ярып. Эшне ташлады. Анда эшкә керү авыр бит анда. Кытайда. Кытайда университет битергәннән соң да HSK ди торган программалар бар. Бөтен тел буенча Кытай теленнән 12 G дип шулай әйтә. Шуннан узган кешеләрне шуларны ала, аннар бер кирип киткәч хөкүмәт эшенә. Аннан чыгарга да авыр. Хәзерге көндә тагын да чыгармыйлар инде. Эшкә кердең, все шунда эшлисең гомерең буе. Шунда эшләде, шуннан мин белән иреп монда китте. Ул Кытай телендә генә укыган инде. Медицина булгач, телләре бөтенләй Кытай телендә. Миннән дә бер нәрсә белми татар телендә. Хатының исеме ничек әле? Балгынай. Аннары ул аңа мин каникул вакытларында Габдулла Тукайның әсәрләре, ниләрен алып барам. Шуларны ишетеп өйрәнде. Монда кайткач, миннән дә әйбәтрәк сөйләшә башлады. Аңа төрки телләре кирмәгән. Бөтенләй. Шуңа күрә ул теге. Ул да Чишмәдәме? Юк, ул Үрümчи. Шинҗанның баш шәһәрендә. Шулай тиз өйрәнеп кетте, аның белән өйләнештек. Аллага шөкер, хәзер кызым Хәзинә. Ул 4 яшьтә, татар садигында йөрибез. Анда Төләүле садик. Басым әйтейин инде. Төләүле садикка җитәсең татарча. Нәрсәгә дигән чакта без Кытай гражданы булгач ни булды? Государственныйга алмадылар башта. Шул аннары улым туды 20-нче елда карантин вакытында. 22 октябрьдә ул Алла бирсә 2 яшь була икән. 2 яшь тула, Шул хәзер исеме ничек? Ирхан. Ирхан. Шул гаиләбез белән Матур гына яшәп ятасыз. Аллага шөкер инде. Базарбай, менә синең кырыенда музыкаль инструмент. Бу инструмент үзем белән бергә йөри торган инструмент домбра. Әйдә, шунда килгән инде ул безнең янга бер матур ки. Бәлки җырлап та күрсәтерсең шуның белән бергә уйнап. Әлбәттә инде. Домбра ул татар дөньясында югалып бара торган инструмент, музыка коралларының берсе дип әйтергә була инде. Элек Тукай музейында да күргәнегез бар инде. Тукай вакытларында, аннан элек вакытларда безнең бабаларыбыз уйнаган ойын коралы. Хәзерге көндә генә әзрәк гармоннар, баяннар кергәч, югалып калды. Курай, башкорт курай дип әйтә, ул курай да бөтен милләткә уртак дип әйтергә була. Африкада да курай уйныйлар. Шуңа күрә бер музыка инструменты бер милләт минеке дип кенә кабул итәлми. Кабул итә алмый инде. Мин шулай уйлыйм. Башка кешеләр ничек белмим. Алайса, домбра булгач, домбра ди торган җыр. Әйдә. Башкырын. Кара кыш авылыма килгәндә, хатырдаган кар җиргә төшкәндә, домбрамны алармын, йөрәк сазын шалармын, кайгырганды һич әйтмәм. Домбрамны алармын, йөрәк сазын шалармын, кайгырганды һич әйтмәм. Домбра сазын ишеткән аталар, мәгънәсенә төшенгән аналар, ишеткәнгә ой биреп, йөрәкләргә хис биреп, күз яшын кызганмаслар. Ишеткәнгә ой биреп, йөрәкләргә хис биреп, күз яшын кызганмаслар. Эй, домбара, эй, домбара. Ноғайдың қайғы сансыз күнінде, батырлар ұйқламаған түнінде, йөрәк рухын көтәргән, соғышларда күш бергән, көпні көргән домбара. Йөрәк рухын көтәргән, соғышларда күш бергән, көпні көргән домбара. Эй, домбара, эй,
Молодец, рахмәт, рахмәт Базарбай. Яратып уйныйсың инде, бик яратып уйныйсың. Беләсеңме, син иҗатыңдагы нәрсәсе белән үзенчәлекле башкаларныкына аерылып тора. Синең иҗаттагы җырларың ул татар классик әсәрләре генә түгел. Син Кытайдагы композиторларыбызның, Кытайда яшәүче халкыбыз җырларын да башкарасың бит. Әйе. Кайбер вакытта белмим инде безнең Кытай милләте булсын, андагы яшәүче уйгырлар, казаклар, шулар татар халкының калык җырлары дип җырлый торган җырлар бар. Аларны монда алып кайткач, күп кешеләр ишетә, профессиональ кешеләр дә ишетә. Юк, бу орысныкы ди. Белмим, безнекеме, орысныкеме хәзер үземдә башым җитми. Без татарныкы дип җырлыйбыз. Анда бөтен кытайлар татарның милли калык җырлары дип шулай башкаралар. Сәхнәдә шулай җырлыйлар. Кайбер җырлар вообще бер тойда шул җыр җырланмыйча узмый. Мондай җыр бар. Ишеткәнегез бармы шундай? Ишеткәнем бар. Мин бит Кытайда булган. Айдар абый репертуарына алды шу җырны. Күзләрең дип Айдар Фәйз рахмәт. Базарбай, менә син яңа гына күптән түгел Алматыда булып кайттың Сабан туйда һәм шуннан бик матур клип эшләп кайттың. Менә шул клип турында сөйлә, җырның авторлары кемнәр? Бул җыр тагында әйтсәм мактанган булар мен инде. Кошлар моңы ди торган җыр, кошлар моңы. Анда инде бөтен кошларның гына түгел, бөтен кешенең сыйфаты, шушы дөньяга килүе һәм теге дөньяга кетүе турында сүзләр бар инде. Ул җырның сүзләре Филүр апа Тарханова, шул мәрхүм, авыр туфрак җиңел булсын, җаны җаннатта булсын. Филүр апа язды, җырны ишеттерткәнем бердән ошады. Әлбәттә, шарлык җыр композиторы Нургыйса Тилинди. Ул СССРның да халык артисты булган, хәзер инде ул да мәрхүм. Ул үзе үлгән вакытта шушы җыр белән аны озаттылар инде Алматыда. Аның кызы, әтисе орнын дәвам итүче Утрар сазы оркестры. Шул оркестрның дирижер җитәкчесе. Шуннан бул җырда миңа кичкенә чактан ошый иде. Шуңа күрә җырның сүзләре мәгънәле булгач, безнең милләткә дә кирәктер шушындай әсәрләр, шушындай җырлар дигән уй белән шушы җырны яздырдым. Аны минем Кытайдан көченеп килде Казакстанга. Абый, үч туган абый менде. Шул ишетте дә ул да ошатты, шул акчаларын шул түләде инде, җырның неләрен, клипте шул эшләп берде. Алматыга Сабан тойга барган вакытта килгән килгәч, әзрәк эштә эшләп кайтарга дип шулай төшереп кайттык. Җыр Кошлар моңы. Әйдә шул хәзер клипны без дә карабыз. Жәйгі ғымрын шат күннәрін қысқартып, кетіп бара қош қайтып. Бек тез кете менің болашағым көк, яшін кебік балқып кеткен хисім көк. Яшін кебік балқып кеткен хисім көк. Хош жүз мұңын матур жырға саладыр, шул жыр білән тербәлдірі доланы. Кішілер дә күліп башлап ғымырын, кеткен шақта йылый далмый
Тапшыруыбыз дәвам итә. Безнең студиябыз кунагы инде барыбызды яратып белгән җырчыбыз, Кытайдан килеп, монда белем алган безнең җырчыбыз Базарбай Гүҗәнтаев. Базарбай, менә сезнең гаиләдә бармы җырга, моңга һәвәс кешеләр? Син үзең генәме ул? Олай әйтеп болмас. Бүтін татар җырчы инде бүтүнесендә бар. Минем әтием думбыра әйбәт уйный. Һәм өзі көп җырлар белмәсә дә, инде яратып җырлый торган җырларын моңлайтып башкара. Әни укытучы, абыем тоже әтинең тәрбияседер инде. Өйгә кунак килеп, аша бишеп булганнан соң, без табында отырып килгән кунаклар өчен җырлап, җырлый белмәгән, бии белмәгән, уйнап булса да берәр нәрсә күрсәтә инде. Шулай, шундый тәрбия белән үстек. Музыкаль гаилә инде сез. Синең артист һөнәрен сайлауны әти-әниләр ничек башлай кабул иттеләр, шулаймы? Шулай инде. Кайбыракта эштегез менә шулай башка гади эшләр белән инде үземнең частный эшләр белән җирсәм. Әйдә бер җыр булса да өйрән, әйдә берәр көй булса да өйрән дип шулай әйттереп кенә утыра әти. Мине бер кызык Кытайда гос экзамен тапшырганнан соң һөнәр сайлап җибәрәсе бит инде. Әйе. Шуннан урман нисеннән чакыру килде. Нәрсә дип әйтә? Урман хуҗалыгыннан. Әйе, урман хуҗалыгыннан килде. Авыл чарбашлык ниләреннән килде. Шуннан мине ярар. Әти инде миңа бер нәрсә дә әйтмәде. Шуннан ярар урман хуҗалыгына китәрсең. Шулай китәрдек. Сентябрь килеп җитте, бөтен әйберне тиеп киттем. Бер атна укыганнан соң барып минем күркәмне менә музыка институтыннан чакыру килгән. Нәрсәдер инде әйләнгән күп вакыт инде. Шул килгәч әти шалтыратты. Сүй анда Укуны калтыр. Сиңа менә күркәмне нидән инде музыкалный университеттан чакыру килде. Шунда укырга керәсең. Шуңа кире кайттым өйгә. Чакыруны алдык, әти дә хәзерләнде. Тегендә үзем генә барганым. Икенче тапкыр теге музыкалный нидән чакыру килгәч, әти үз алып, анда барып урнаштырып, шулай яттырып. Анда күпме укый алдың сен? Бедин Татарстан. Анда 4 ел укыдым. Анда 4 ел укыганнан соң анда техникум 4 еллык инде. Шуны бетердем. Аннары шунда яңа җыр диторган музыкалный компания. Ол анда 200-дән артык кеше иде. Ул вакытта әйбәт дип әйтергә була. Концерт гел әйбәт бара торган вакыт инде. Хәзерге көндә концертлар юк бит анда. Шунда Синьцзян буенча ни җибәрде. Экзамен түгел инде, карап, кем өзенең квартет төзәбез диде директоры шул компанияның. Шуннан төрле Синьцзянның төрле җирләреннән артистлар килеп, 300-дән артык конкурс шулай җыелып иң азагында 4 кеше калдык. Мин, бер уйгыр егете, 2 казак егете, 4-өбездән бер группа төздек квартет. Квартетта да шап алдың сен. Яшин ди торган төркем. Яшин дисә яшин булдык, Аллага шөкер. Гөрләп янган вакытта Татарстаннан депутатлар, Кадри апа, шулар Сабантойга барды. Сабантойда мин җырладым. Мені ишеттеләр диген. Шуннан Кадри апа килде. Рәзил абый да килде. Сен кем? Шулай. Татарстанга барасың килмейме? Барасы килә. Татар моңына катнашасым килә, шундай конкурс. Шул вакытта ишетә идем татар моңы конкурсын. Шуны алайса сиңа чакыру җибәрәбез, языл шулай. Аннары Аллага шөкер татар моңы конкурсына килдем. Урын алдым. Ничәнче урын алдың? 2нче урын. Лауреат 2нче урын. Шуннан Марс абыйга әйттем. Консерваторияга экзамен тапшырып карасам. Марс абый Зилия апага алып барды. Нәрсә диде? Ет сезнеке, сөяк безнеке. Әйбәт тәрбияләгез. Шуннан консерваторияны укып тамамладым мен анда. Аллага шөкер Зилия апага тел ягынан да көп булыша. Җырлаган вакытта кайбер әсәрләрнең сүзләре дөрес әйтергә кирәк. Аңлап бетерергә кирәк бит. Кайбер ниләрне аңламыйсың, шуларны да
Иңнән иңгә шундай җырлар бар бит инде. Ул вакытта иңнән иңгә сүзен аңламыйм. Нәрсә ул иңнән иң? Иң нәрсә ул? Шуларның бөтенесен аңлатып шулай. Базарбай, син менә бүгенге тормышыңнан канәгатьме? Аллага шөкер. Аллага шөкер. Иң зур теләгең нинди? Иң зур теләгем чынлап әйтәйин, Чынлап әйт. гади генә. Әйе. Юллар әйбәт ашылса, әтинең янына бер барып кайсам. Иң зур теләк. Шул. Менә бу Ул теләгең 2018 елда ул ат спорты белән шөгыльләнә. Атны бер күреп белә торган кеше. Шул аттан егылды, омырткалары сынды. 4 ел шул нидә ята инде. Урын өстендә ята. Әтиңә ничә яшь? 60 тулды. Әнеңә ничә яшь? Әни 59. Әле яшьләр Алла бирсә, Әни пенсияга чыккан елы инде менә рәхәтләнеп тормышны башлыйбыз. 2019да мен монда зур концерт бирергә планлаштырдым. Шундалар килергә исәп, шундай планнар düzгән идек менә. Язмаган. Әйе. Базарбай, менә мин синең ул теләгеңнең тормышка ашуын телим. Һәм әти-әниеңнең синең балаларыңны, үзләренең оныкларын яратып, сөеп, очрашып, менә тәмләп, бер өстәл артына утырып чәй эчәргә язсын сезгә. Әйе, шулай булсын. Ишин күңелдән һәм без сине Алла бирсә зур сәхнәләрдә күрербез әле. Уңышлар сиңа. Репертуарың бай булсын, күңелең һәр вакытта шулай иркен булсын, чиста булсын. Һәм менә бергә аралашып яшәргә язсын. Бик зур рәхмәт. Исән-сау бул, Ярима. Зур рәхмәт. Гаиләң исән-сау булсын. Амин. Бүгенге менә шулар, хөрмәтле тыңлаучыларыбыз. Бүген безнең Дөнья студиясында кунакта яраткан җырчыбыз Базарбай Бикчәнтәев булды. Ә мин Гөлнар Шәйхи бүгенгә сезнең белән сау булышам.